Быйыл Татарстанда мәгарифкә кагылышлы бу 3нче зур җыен. Июнь азагында Казанда татар теле һәм әдәбияты укытучыларын бөтен Россия съезды узган булса, әле күптән түгел генә милли мәгариф хезмәткәрләренең республика форумы үткән иде. Бүген исә Яшел Үзән шәһәрендә республика җитәкчелеге катнашында цифрлаштыру чорында тәрбия һәм белем бирү традицияләрен саклап, киләчәккә барабыз дип аталган зур конференция уза. Ул башланганчы Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка һәм Россия мәгариф министры урынбасары Татьяна Васильева мәктәп күлиятләр әзерләгән күргәзмәләрне тәкъдим иттеләр. Аннары республика башлыгы белән Мәскәү кунагы быел 1нче сыйныфка баручы сабыйларга бүләкләр тапшырдылар. Рөстәм Миңнеханов үзенең 1нче сыйныфка барган көннәрен дә искә төшерде. Мои друзья пошли в школу 1 сентября. Мне было 6 лет, а мои друзья, с кем мы там ходили, и, значит, я говорю отцу, я тоже хочу пойти в школу. Понятно, у меня не было ни сумки, ничего, но у моего старшего брата была сумка старая, ну, она нормальная была. Я вот пошел с этим портфелем, и я всегда вспоминаю, вот как я первый раз пошел в школу. Моңа кадәр әлеге чарада бу артик республикада эшләүче мөгаллимнәр генә катнашкан булса, быел исә әлеге эшлекле киңәшмәгә Татарстаннан читтә татар теле укыту буенча бай тәҗрибәсе булган Түбән Новгород, Самара, Ульян өлкәләреннән, Марий Эл, Чувашстаннан вәкилләр чакырылды. Бу төбәкләрдә ана теле укыту буенча тәҗрибә алырлык эшләр байтак. Чувашстанның Урмай авылында балалар туу ел сайын диярлек арта бара. Бүген авыл мәктәбендә 371 малай һәм кыз укый. Белем бирү озак еллардан бирле татар һәм рус телләрендә алып барыла. Татар теле безнең элеккечә сакланып калды. Эчәри дәреслек бара безнең. Бердән алып 9нчы класска гатьлек. 10-11 классларда безнең 2 сәгать бара. Республиканың Тукай авылында да ел сайын 35-40 бала туа. Балалар бакчасында бүген 75 сабый тәрбияләнсә, мәктәптә 337 бала белем ала. Быел тагын 36 бала 1нче сыйныфка керә. Һәр сыйныфта да атнасына 3 сәгать татар теле һәм әдәбияты укытыла. Укытучылар да бар, дәреслекләргә дә кытлык юк. Татар теле әдәбиятларында ла безнең Татарстан шикер, без Татарстаныбыз бар, без киләбез дә, алар ел сайын безгә шушы түләүсе безгә татар теле укыту әдәбият китапларын безгә җибәрәләр. Дәресләребез җитә, чөнки безгә Татарстаннан булышалар, китапларны безгә булдыралар. Шуннан да Татарстан мәгариф министрлыгы төбәкләрдәге татар мәктәпләрен алардан алынган заявкалар буенча дәреслекләр белән ел сайын түләүсез тәэмин итә. Быел гына да илебезнең 19 төбәгенә 6 миллион сумлык 17 меңнән артык дәреслек җибәрелгән. Дәреслекләр турында, тегеләргә татар теле һәм әдәбияты китаплары турында мәгариф министры Илсур Хадиуллин да үз чыгышында басым ясап әйтте. Россия Федерациясы мәгариф министрлыгы каршындагы фәнни методик совет карары белән 17 әсбап 22 елда федераль исемлеккә кертелде. Төп мәктәп өчен 18 әсбап экспертизага тапшырылды. Укытучыга ярдәм йөзеннән татар теле һәм әдәбиятыннан һәр сыйныф өчен 5 юнәлеш буенча тестлар системасы эшләнде. Татар телен укытуны цифрлы ресурслар белән баету максатында Сберкласс платформасында контент эшләнде һәм татарча онлайн мәктәп ресурсына старт бирелде. Ана теле укытуда яңа уку елыннан быел яңалыклар да кертеләчәк. Республика мәктәпләренең уку планнарында әтиәниләрнең сайлап алу нигезендә Татарстан Республикасы дәүләт теле татар теле предметы кертеләчәк. Татар телен дәүләт теле һәм туган тел буларак укыту агымдагы елда федераль реестрга кертелгән. Үрнәк белем бирү һәм эш программалары буенча оештырылачак. Мәгълүм булганча, агымдагы елның 17 июлендә бөтен Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтен оештыру турында федераль закон кабул ителде. Республиканың яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов үз чыгышында илебездә заманча яшьләр хәрәкәте хакында аңлатма бирде. Канун нигезендә һәр төбәктә хәрәкәт белән үзара хезмәттәшлек буенча координация органы булдырылачак. Анда мәгариф, яшьләр сәясәте, спорт, мәдәният системасы вәкилләре керәчәк. Шулай итеп, мәктәп яшеннән башлап шәхесне формалаштыруга һәм үстерүгә юнәлтелгән бердәм тәрбия системасы төзелә. Казандагы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназиянең ата-аналар комитеты әгъзасы журналист Роза Әдиятуллина исә үзе белем алган. Хәзер 2 баласы укучы гимназиядәге уку шартлары, ана телендә белем алып, милли тәрбия бирү усуллары хакында сөйләде. 2нче татар гимназиясе ул беренчедән фәкать ана телендә белем бирү, милли үзаң
шынылу дәресләре. Музейлар комплексы эшләп килә. Ашханәдә хәләл ризык, татарча онлайн мәктәбе, хореография студиясе һәм әлбәттә, аны да әйтеп китмичә булмый, ул гимназия традицияләре. Традицияләргә әлеге мәктәп бик бай. Розаның чыгышыннан соң президент Рөстәм Миңнеханов та аның чыгышын хуплап, татар телен укытуда һәм милли тәрбия бирүдә бар тик гаилә белән мәктәп бергә эшләгәндә генә уңай нәтиҗәләргә ирешеп була диде. Һәр вакыттагыча укытучыларның зур киңәшмәсе мәгариф хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләрен тапшыру белән тәмамланды. Татарстанның Яшел Үзән шәһәреннән Рамис Сафин, Татарлар.